Кынарына тугры булып калды дигәнне бүгенге буын яшьләре аңламаска да мөмкин. Менә Исмәгыйль Саман улы Шәрәфиев гомере буе журналистикада эшләде. Ул 30 елга якын үз чорында иң көчле, иң зур тиражлы Татарстан яшьләре газетасын җитәкләде. Исән булса, бүген аңа 70 яшь тулган булыр иде. Алдагы язмабызда танылган журналист, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Исмәгыйль Шәрәфиев хакында. Кеше язмышы әнә шул аклы-каралы фотосурәтләр кебек. Ак бәхеткә төренгән чакларда, болытлар куерган вакытларда була. 1972 ел август айы Роза һәм Исмәгыйль Шәрәфиевләрнең туй рәсеме. Иң бәхетле көннәре әкият кенә туй белән тамамлана шул, тормыш башлана гына. Университет хорында җырлап йөргән иренең шәһәрдә туып үсүгә карамастан, мунча һәм йортны да үз куллары белән сала алуын, абруйлы мөхәррир булачагын да яшь килен Роза әле белми. Диплом алгач та Исмәгыйль Шәрәфиев хезмәт юлын Социалистик Татарстан газетасында әдәби хезмәткәр буларак башлый. Аннан гомерлек маягы Татарстан яшьләре газетасы белән бәйлешер башлана. Башта тәрҗемәче, аннары хатлар бүлеге җитәкчесе, җаваплы сәркатип, редактор урынбасары. Илнең сәяси вазгыятендә үзгәреш җилләре исә башлаганда, Исмәгыйль Шәрәфиевнең ул җилләргә каршы торырлык тәҗрибә җилкәне әзер була. Нәкъ шул шанлы елларда ул Татарстан яшьләренең баш мөхәррире итеп билгеләнә. Дөрес, газетаның кыйбласы сәяси-иҗтимагый түгел, ләкин заман фәлсәфәсен тыймлаган кыю фикерле мәкаләләрне халык ябырлып диярлек әлеге газетадан укыды. Бу беренче чиратта баш мөхәррирнең редакция коллективы белән эшли белү, икенчедән газета укучының моңзарына да битараф булмау нәтиҗәсе. Копчык хат ала иде ул вакыт Татарстан яшьләре редакциясе. Безнең архивта Исмәгыйль Шәрәфиевнең Татарстан яшьләре газетасының юбилее уңайыннан биргән интервьюсы саклана. Мектеп Шәрәф эшли яратырга кирәк кешеләрне. Без шул кешеләрне яратабыз, укучыларыбызны яратабыз. Артык алга да китә алмыйбыз. Артта да калырга тиеш түгел. Менә минем уйлавымча, шулай булырга тиеш, безнең газетада язылган материаллар 20 елдан яки 30 елдан соң кемдер ачып укыгач, нәкъ менә бүгенге тормышны күз алдына китерерлек булса, без шул тормыштан аерылмаска тырышабыз. Гомуми сүзләр, әйтик, үлгән җөмләләр белән язмаска тырышабыз. Менә ничек бар тормыш. Һәм һәркемнең кыңгыравын чыңлатырга тырышабыз. Кыңгыравын чыңлатып яза белүче журналистлар Әлфия Самат, Флюра Низамова, Ойрат Садык, Рина Зарипова, Миңназым Сәфәров, Атлас Гафиятов шуларның берничәсе генә. Үзе дә Татарстан яшьләрендә баш мөхәррир булып эшләгән Ислам Әхмәтҗанов фикеренчә, сүзне даруга манып та, агуга манып та әйтергә була. Исмәгыйль үз газетасы белән халыкка дәва бирде. Чыннан да 300 мең тираж белән чыккан газета бит ул Татарстан яшьләре. Озак еллар бергә эшләгән хезмәттәше, дусты, күршесе Риман Гыйлемханов фикерендә тыңлау урынлы булыр. Аңяна гел керәдем, юк бар әйберләр дә керәдемме? Киңәш сорап. Шу күңелдә шундый уй киреп утырган күңелгә. Моны Исмәгыйль белми калмас дигән. Бөтен эшне беләдер ул. Булганнан бар да була диләр бит халыкта. Кыйып куйган мөхәррирнең дәлилләп язырга өйрәтүен дә еш искә ала хезмәттәшләре. Әгәр син ничектер кайсыдыр бер җире белән кемгәдер тәэсир итә алмыйсың икән, ул вакытта синең инде язган әйберең кирәкме дигән сүз. Ул биктеге тузган сүз булса да, бары тик йөрәктән чыккан гына йөрәккә барып җитә дигән сүз бар бит инде. Менә шул йөрәгебезгә манчып язабыз каләмебезне. Редакция бер мәлдә ябылу алдында кала. Газетага тугры укучылар хәленнән килгәнчә өлеш кертә. Газетаны саклап калуда беренче президент ярдәме дә зур була. Чөнки халык та, ил башы да мөхәрриргә ышана. Исмәгыйль Сәлман улы татарның иң уңышлы, иң яраткан газетасы Татарстан яшьләрен чыгаручы күренекле шәхес, мөстәкыйль фикерле, җыр телле, оста журналист буларак республикабыз тарихында татар халкының күңелендә мәңгегә калачак дип язган иде Минтимер Шәймиев Роза ханымга юллаган телеграммасында. Үзе мөхәррир булудан тыш ул ничаклы журналистлар, мөхәррирләр тәрбияләгән остаздам. Конкурс үткәреп, алар имтихансыз керәләр дип,
Андан соң беренче курслар белән без сөйләшәбез. Һәм аларга әйтәбез килүгә. Сез уйлагыз, 5 ел тик кенә утырып тынычлыкны яшәп чыгарга исәплисезме, яки киләчәгегез турында уйлыйсызмы? Киләчәге турында уйлый белгән Татарстан яшьләре мәктәбен үткән студентлар шактый. Рауил Сабыр, Раиф Усманов, Фирдус Гыймалдинов, Гөлнара Сабирова, Айгөл Гыймранова саны китсәң бик күп. Хәзер үзе шәхси 4 газета чыгаручы Лилия Сыңгатуллина минем тормыштагы кайсы вакыйганы гына алсаң да Исмәгыйль абый белән бәйле. Мин мәктәпне тамамлаганда журналист буласың килсә дигән конкурс уйлап чыгарды. Студент вакытта ул мине эшкә алды. Исмәгыйль абый бөтенебезне фатирлы итте дип искә ала. Гомумән аны искә алмаган хезмәткәр юк редакциядә. Күпме журналистлар тәрбияләде бит ул. Аны бөтенсе искә ала. Менә мин кем белән сөйләшмим, бездә эшләп чыккан име. Исмәгыйль турында бөтенсе әйбәт фикердә. Һәм бу иң зур бәхет дип уйлыйм. Татар халкының онытылып барган милли йолаларын кайтаруда да Татарстан яшьләре газетасы бик зур чаралар үткәреп килде. Нәүрүз чибәре, озын тылым, каз өмәләре, татарча көрәш ярышлары. Шунысы куанычлы, Исмәгыйль Шәрәфиевнең эше дәвам итә. Быел республика белән бергә Татарстан яшьләре газетасына да 100 ел тулды.